15 июнь көнне район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, хакимият башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рамил Хәйретдинов, район советы секретаре Игорь Никифоров барлык биләмә башлыклары катнашлыгында чираттагы киңәшмә узды. Иң тәүдә чарада катнашучылар Ябалак авыл совет авыл биләмәсенең Иске Тотыш авылы җирлегендә булды. Биредә ремонттан соң үз ишекләрен ачкан янгын депосы, фельдшер-акушерлык пункты каралды. Ябалак авыл советында 4 авыл, шушы 4 авылда 1356 кеше яшәй. Инде бүгенге менә шушы Татыш авылына килгәндә инде иң олы авыл булып туплана. Бу авылда 457 кеше яшәй. Регистрация үткән инде. Иң күп халыклы авыл шушы. Аннан Илеш авылы, аннан Ябалак, аннан Жулдаш авылы инде. Инде бүгенге темага килгәндә инде бу базарный депо дип атала бит инде. Әзме күпме шушылай ремонтлап, моторлап эшләдек без монда. Тырыштык инде. Иң ерак авыл булгач, район центрыннан да һәм бүтән авыллардан да инде без Татыш авылында пожар машинасы тотабыз. Именно шушы авыл өчен генә дигәндәй. Әйткәнчә инде иң ерак авыл, монда килеп җитүе дә узак. Шуңа Алла саклаганны гына саклайтылар бит инде. Пожар машинасы күреп торасыз. Яңа булмаса да биялган, ремонтланган, нахаду эшләп тора. Йөреп тора дигәндәй. Ремонтка килгәндә инде. Ремонт. Алла хәйрәтләмәде инде, агартып, моторладык, ишекләрен, учларын җамарттык. Косметический ремонт эшләнде. Бу ягында менә именно агач, утын топлый саклайбыз инде. Икенче ягы анда пожарный машина тора. Күрүгезчә бише бар. Кышкыны ике кышыктык инде алай. Машина да туңмады, суу да туңмады. Җавап торга менә бер җегетебез бар инде. Ул любой вакыт килә. Яга телефонда тора дигәндәй, любой вызыкка чыга инде шушы авылда. Та килгәндә инде без шушы зданиянең теге башындайы, бик олама хәлдә ул дигәндәй, элекке коммунистлардан калган здание ямсыз гына. Уны быел күчерергә булдык инде. Мәктәп зданиесына, мәктәп зданиесе җылтына бит инде. Шул зданиеда безнең клубта, садикта ачылды. Бер җылылык, бер жактан әйбер, бер жактан экономичный да булып тора, икенче яктан бик матур отдельный здание, фаб бүлмәсе эшләнде дигәндәй. Бик күп эшләр эшләнде, ишекләр, стеналар. Әйткәндәй, барлык уңайлыклары булдырылып ремонтланган пунктны Иске Татыш авылы халкы күптән көтте. Чөнки әлеге медицина учреждениесе күпкә уңайлырак авыл үзәгендә мәктәп бинасында урнашты. Я прежде всего хотела бы поблагодарить то, что по инициативе главы такое грандиозное дело сделали. Татыш у нас самый дальний фельдшерский пункт в районе, но качество медицинской помощи всегда было во главе угла, но в последнее время в тренде это условия оказания медицинской помощи. И то, что мы их улучшили, и то, что люди будут приходить в просторные, светлые помещения и будут получать здесь медицинскую помощь, я думаю, что у них удовлетворенность увеличится. И за нами теперь задача стоит, чтобы оснастить этот фельдшерский пункт. Сейчас стоят задачи по новым стандартам. Это обязательно ЭКГ-аппарат должен быть, дефибриллятор должен быть, пульсоксиметры, глюкометры. Все это мы в плане держим. И на здравчасе на этой же неделе прозвучало о том, что в проекте по оснащению кардиологической службы каждому фельдшеру будет дан планшет с программным обеспечением, с которым он с кардиологической службой Уфе сможет напрямую связываться, если будут случаи инфарктов, и своевременно оказывать помощь. Поэтому именно для таких уже технологий медицинских, естественно, вот такие помещения очень актуальны. Поэтому спасибо большое всем, кто в этом участвовал. Мы будем стараться выполнять свою работу. Күннән көн яхшыга таба алып барганыгыз өчен зур рәхмәт. Кызларга, егетләргә, авылдашларга тоже зур рәхмәт. Авыл хакимиятенең эшчеләренә алар килеп бик күп көннәр ярдәм иттеләр. Зур рәхмәт барыгызга да.
Килүгез өчен дә зур рәхмәт. Исәнлек, саулык барыгызга да эшләрегездә уңышлар байда бәхете. Орытаба кызыл тасма киселеп, киңәшмәдә катнашучылар фельдшерлык, акушерлык пункты эшенә узды. Башкарылган эшкә килгәндә бина эчендә стена, түшәмнәр агартылып буялды, су белән тәэмин итү системасы үткәрелде, канализация чыгарылды. Пункт белән 33 ел хезмәт стажы булган фельдшер Әминә Хәердинова җитәкчелек итә. Гомумән алганда, Иске Тотыш авылында 457 кеше яши. Ел әйләнәсенә тулаем 1490 кешегә Әминә Тимерҗан кызы үз хезмәтен күрсәтә. 25 мөмкинлекләре шикле гражданнарда аның карамагында. Фельдшерлык, акушерлык пункты тулысынча Бердәм Русия сәяси партиясының реаль эшләр проекты программасы нигезендә ремонтланды. Хезмәтне авыл совет авыл биләмәсе халкы башкарды. Чара ахырында улдашлар үз тәэсиратлары белән уртаклашты. Алхамдулилlah, шөкер бүген шушы мотор бинага күчте медпунктында без бөтенебездән аңлашабыз, бөтен авыл белән бинаны ясап, шушыңа җайлаштыру өчен бөтен халык тырышлыгы белән эшләнде дип әйтәсем килә инде. Бу эш күптәннән башланды инде безнең мәктәп яңалыкка күчеп укый башлаганнан соң район җитәкчелеге ярдәмендә түбәсе алып, менә шушы түбәсе алганнан соң инде шушы бинага күчерелде, клуб та күчерелде, китапхана, менә әле иң соңгысы инде шушы бинага инде күчерелде. Безнең медпунктыбыз шушы инде якты мотор бинада шатлык куанычлар белән эшләргә язса инде шушы шәфкать туташларына, монда килгән авылдашларга шундай иркен, рәхәт булсын. Тик алар монда бик сирәк йөрсеннәр дип әйтәсем килә инде. Үзләре сау-сәламәт булып, өйләрендә үзләренең шөгыльләре белән күбрәк шөгыльләнсеннәр. Монда килү аларга сирәгрәк туры килсен. Хәл белгәнә килсеннәр. Һәм дә инде шушында үзләре прививка ясатыргамы, или шундай профилактика үткәрү өчен генә килеп китсеннәр. Сау-сәламәт булып, үзләре шатлык куанычлар белән яшәсеннәр дип әйтәсем килә улдашлар. Авыл халкы өчен бик куанычлы хәл инде. Медпунктыбыз бөтенләй бер кышмактагына сыман торадыр. Аның монда күчүе безнең өчен бик әйбәт. Олы здание җылытыла, отдельно тегендә экономия ягыннан да тегендә җылтасы булмай. Хәзер монда бөтен здание бергә җылтырган библиотекасы, яшелсе, бөтен сос комплексы сыман инде. Моны эшләүче бик күп тырышып эшләделәр, килеп авыллардан, ябалактан да килделәр. Алар эшләгән бөтен, алар тырышлыкларын салганнарга барысына да бик зур рәхмәт. Рәхмәт әйтәсем килә авыл халкы исеменнән, ветераннар исеменнән. Шулай монда матур итеп яшәргә язсын. Менә безнең нигә фельдшер Әминәгә бер ярдәмче дә бирсәләр, эш бетмәсә әйбәт булыр инде. Здание зурайды хәзер. Беренче профилактикасын монда алып, сәламәт булып яшәргә язсын. Реаль эшләр проекты программасы нигезендә шулай ук Исәмәт авылы фельдшерлык, акушерлык пунктыда яңарыш кичерде. Авыл биләмәсе зданиесына урнашып, анда тулысынча ремонт эшләре башкарылды. Стена түшәмнәр агартылып буялды, ишекләр алыштырылды. Гомумән бина заман таләпләренә туры килерлек итеп ремонтланып, яңа сулыш алды. 30 елдан артык медицина өлкәсендә хезмәт иткән Исәмәт фельдшерлык, акушерлык пункты җитәкчесе Кадрия Исмагилова чарада рәхмәт сүзләрен җиткерде. Шулай итеп бердәм итеп, әйбәт итеп яшәйек, бердәм булайык. Шунсы куанычлы агымдагы елда биредәге медицина учреждениесенә яшь кадр Розалия Кашапова хезмәт юлын башлады. Димәк, авыруларны кабул итү күпкә җиңелрәк булачак. Шулай ук 15 июнь көнне Җәйләү авылы халкы да заманча җиһазланган сәламәтләндерү учреждениесеннән файдалану бәхетенә иреште. Сәламәтлек саклау илкүләм проекты кысаларында биредә медицина-санитария ярдәме күрсәтү системасы үсешенә юнәлтелгән модульле фельдшерлык, акушерлык пункты ачылды. Чарага дәррәү җыелган авылдашларның шатлануының игешеге булмады, чөнки моңа тиклем пункт бер җирдән икенчесенә күчеп уңайсызлыклар кичергән була. Хәзер инде матур бина, кирәкле барлык җиһазлар халыкка куллануга тапшырылды. Алар санитар таләпләргә туры килгән уңайлы шартларда медицина ярдәме алачак.
Шулай ук район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин җәйләүлеләрне тагын бер шатлыклы хәбәр белән сөендерде. Агымдагы елда урындагы инициативаларны яклау, дәүләт программасы кысаларында Береговая урамы юлына тулысынча вакытташ, ягъни щебень түшәләсен җиткерде. Төрле дәүләт программалары, проектлар, җирле бюджет акчалары хисабына таянып башкарылган әлеге күләмле, кирәкле хезмәт тагын берничә авылда тамамлану алдында. Районда быелгы елда менә шундай тәртип белән 10 фапны ремонт ясап киләбез. Монда берничәсендә реальный дела акчасы кертелгән, берничәсендә район акчасы, берничәсендә депутат акчасы. Менә шулай итеп материал алып берип, авыл совет җегетләре белән эшләп киләбез. Монда инде зур эшләр эшләнә. Безнең бүген көндә менә хәзер бу 3нче фап ачылып килә. Унысының 3нчесе әле татыш ачылды бит инде, җәйләү, бусы исәмәт. Bütün FAP'ta нинди санпин буенча таләпчәннәр бар, шулар барысы эшләнеп килә. Әйе, халык мәнфәгатен исәпкә алып, мондый күләмле хезмәтне башкарган хөкүмәтебез бары тик рәхмәт сүзләренә лаек. Яңа фельдшерлык, акушерлык пунктлар барлык заманча таләпләргә туры китереп эшләнгән. Халыкны кабул итү, вакцинация, төрле медицина процедуралары үткәрергә мөмкин хәзер. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.